Алга бүлекчәсе кырларында җиде комбайн көзге бодай суктыра. Биредә уңыш гектарыннан 41 центнер тәшкил итә. Барлык көзге бодайның бүгенге шушы моментка уже 50 процентын алдык. Ә ни бөртекле кузаклы культураларның 20 процентына якынлашып барабыз. Бу яхшы күрсәткеч. Погода торса, көненә 750 гектар икмәкне җыеп алабыз. Бу бер комбайнга 25 гектарга 25 гектарга хәтле чыга инде. Һава шартларына карамастан, бөртеклеләрнең уңышы яхшы быел, дип сөенә аграрийлар. Комбайнчыларның да күңелләре күтәренке. Һәркайсы ел уңышын җыюда лаеклы өлешен кертеп эшләргә тырыша. Уңыш яхшы булгач, комбайн бункеры да тиз тула. КАМАЗ машиналары суктырылган икмәкне Зәй элеваторына ташый. Район буенча бөртеклеләр барлык мәйданның 21 процентында җыеп алынган. Уртача уңыш гектарыннан 46,5 центнерны тәшкил итә. Бу республика буенча караганда икенче күрсәткеч, ди белгечләр. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.